Зейнең 9-нчы мәктәбендә укучыларның маскировка шелтәре үрү башлауларына әле бер атна да юк, ә кулларына күз иярми. Физик мөмкинлекләре шикле балалар булсалар да тиз арада үрү техникасын үзләштереп, һәр эшне җиренә җиткереп башкаралар. У кого-то получается, у кого-то кто-то старается. Общими усилиями вместе педагоги также научились плести сеть. И вот мы продолжаем патриотическое воспитание, прививаем детям любовь к родине, а также помогаем нашим защитникам СВО. Укучылар тәнәфестә дә бер генә минутларын юкка сарыф итми, зур тырышлык белән гуманитар ярдәм әзерләүгә үз эшләрен кертәләр. На перемене мы выходим с классом, с другими ребятами, плетем. Для меня это как и удовольствие, и помощь. Әзер булган шелтәрләрне эшенә кирәк ярагын салып төреп тә куялар. Дымлы салфеткалар, оекбаш бияләләр, эчке киемнәр, бозылмый торган азык түлегендә укучылар үзләре алып килгән. Алар белән бергә хәрбиләргә сәлам хатлары да юллыйлар. Мәктәп 4 төрле юнәлеш буенча гуманитар ярдәм әзерли. Хәрбиләр өчен култык таяклары, госпиталь караватлары, өстенә куелучы кечкенә өстәлләр ясыйлар. Хезмәт дәресләрендә пижамалар тегәләр. Все, работаем, девочки, молодцы. Пижама тегү эшен узган ел башлаганнар, 40-ка якын кием тегеп фронтка озатканнар. Хәзер дә бу эшне дәвам итәләр. В эту работу включаются все девочки с 5 по 9 класс, и мальчики тоже на переменах стараются и сметывать, и учиться шить на машинках, потому что у нас девочек мало в школе, уже привыкли, знают, для чего они делают эту работу. 7-нче А сыйныф укучысы Эвелинаның әтисе махсус хәрби операциядә, шуңа да бу эшне ул зур җаваплылык белән башкара. Я хочу помочь своему папе. У меня папа ушел на СВО, и я им очень хочу помочь. Укучыларның тырышуларын күреп күңел сөенә, чөнки игелекле гамәлнең барысы да ихлас йөрәктән башкарыла. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.